саламатсыз. Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алина Хасаншина. Сегодня получает замечательный портфель. Не просто портфель, а портфель с набором канцелярских принадлежностей. Әлмәттә, мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе узды. Ознакайда авыл көй фестивале үтте. Ялларда шәһәребез халкын һәм кунакларын нинди чаралар көтә? Уку елы башлануга 2 атна вакыт калып бара. Ата-аналар балаларын мәктәпкә әзерләү өчен дистәләгән кибетне урый. Бу катлаулы эштә безнең республикада күп еллар инде мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия акциясе ярдәм итә. Ул финанс кыенлыклары кичергән гаиләләргә балаларны уку өчен кирәкле барлык нәрсәләр белән тәэмин итәргә булыша. Бәйрәм сәламәтлек паркында узды. Биредә аз тәэмин ителгән күп балалы, тәрбиягә бала алган һәм опекун гаиләләреннән булган балаларга мәктәп кирәк яракларын тутырылган яңа рюкзаклар һәм җыелмалар тапшырдылар. Сәламләү сүзе белән Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов чыгыш ясады. Ул битараф булмаган барлык кешеләргә ярдәм итүләре өчен рәхмәт белдерде. Әлмәт районында 2022-2023 уку елында 1нче сыйныфка 3000ннән артык 1нче сыйныф укучысы барачак. Шуларның 150-гә якыны хәйрия эшләр ярдәменә мохтаҗ. Бүген акция кысаларында 50 портфель тапшырылды. Сегодня получает замечательный портфель. Не просто портфель, а портфель с набором канцелярских принадлежностей. Кичә барышында сәхнәдән 1нче сыйныф укучыларына котлау сүзләре яңгырап торды. Шулай ук бәйрәм мәйданчыгында аниматор эшләде, мастер-класслар, концерт программасы оештырылган иде. Акция кысалары киңәйде һәм ярдәм 2-11 сыйныф укучыларына да кагыла. Андый балалар 1000ннән артык. Акция әле дәвам итә һәм һәр теләүче аңа кушыла ала. Балаларга ярдәм итү өчен готов помочь 2022 mail.ru электрон почтасына ярдәм итәргә әзер дип язып җибәрергә кирәк. Алия Байрамалова, Милена Валиева, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татар филармониясының Илһамият сәхнә ветераннары клубы әлмәтләрне музыкаль очрашуга җыйды. Онытылмас моңнар концерты Иске Әлмәт мәдәният йортында узды. Музыкаль кичәдә безнең төшү төркемендә булып кайтты. Шын безнеңчә милли мотор көйдеп, әллүкине сузган заманнан, җыр тирәли җыел татарым дип, моң агыла нурлы Казаннан. Сәхнәдә һәр кемгә таныш булган артистлар Илһамият клубының сәхнә йолдызлары Фердинат Фәтхи, Лина Бичарина, Фердинат Саляхов, Римма Ибрагимова, Газинур Фарухшин, Хайдар Сафин, Кирам Сатиев чыгыш ясады. Илһамият иҗат төркеме 2014 елны Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт филармониясе директоры Кадим Назир улы Наруллин тарафыннан оештырыла. Клубның төп максаты гомерләрен халкыбызга хезмәт итүгә багышлаган. Тик инде сәхнәдән киткән сәнгать әһелләренә икенче сулыш биреп, тамашачы белән очраштыру, ветераннарны аралаштыру, бакыйлыкка күчкән иҗатчыларны искә алу кичәләре оештыру, матди хәле авыр булган ветеран артистларга ярдәм итү, аларга көч, дәрт өстәү. Әлбәттә, бу өлкән артистлар өчен бик зур бүләк, чөнки артист бит инде ул өлкән кешеләргә бирәк тә кирәк. Аларның теге тамашачысыз алар яши алмый. Алар аннан үзләре тәрбияләгән тамашачылар бит инде. Аннан бит өлкәннәр килә. Алар кичәгенектә, шешкендә яшьлегебезгә кайттык диләр. Оешкан көннән алып бүгенгә кадәр Илһамият клубы кысаларында дистәләгән кичәләр, концертлар, очрашулар узган. Хәзерге турда да Әлмәт 3-нче. Нефт каласына кадәр йолдызлар Азнакайда һәм Җәлил бистәсендә концерт куйган. Мондый чарада бер юлы берничә җырчыны тыңлап хозурлану мөмкинлеге бар. Тулы зал сәхнә йолдызларын җыр саен көчле алкышлар белән каршылап торды. Элек сәхнәләрдә җырлаган, яшьлектә яшәргә көч биргән җырларны тамашачы яратып тыңлады, кушылып җырлады. Концерт залында 250 утыру урыны бар. Әмма бу гына да җитмәде. Оештыручыларга өстәмә урындыклар эзләргә туры килде. Гаҗәп тә түгел, чөнки сәхнәдә һәр кемгә балачактан ук таныш булган җырлар яңгырый. Әлмәттә өлкәннәрне хөрмәтле беләләр. Өлкән буын өчен төрледән-төрле мәдәни чараларны да еш үткәрәләр. Анда Татнефть компаниясе ярдәм күрсәтә. Шушы очрашулардан без инде күп еллар Татнефть канат астында аларның матди ярдәме белән эшләп киләбез. Һәм чиксез рәхмәтләр әлбәттә Татнефть җитәкчесе Маганов әфәндегә һәм аның белән бергә эшләгән, аның җитәкчеләренә, аның кул астында эшләгәннәр һәр кайсына чиксез рәхмәтләр. Чөнки артистка анарга ул
пенсияда мол түгел, аңа тамашашы керек. Олия Байрамалова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинованың 55 яшы тулган көндә җырчының туган ягы Ознакайда беренче авыл көе фестивале Зәйнәп Фест тәүге адымнарын ясады. Әлеге тарихи вакыйга шәһәрнең Ишкәев паркында узды. Милли моңнар белән бизәлгән бу күңелле тамашаны Илмира Шәрифуллина да күреп кайтты. Ознакайның почетлы гражданины Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинованы туган көне юбилейы белән муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да котлады. Безгә бик тә йөрәккә якын һәм инде бик дөрес ул фестиваль инде күптән кирәге. Менә күрә шушы фестивальне тагын да икенче елларга тагын да аларак иттереп, тагын да зуррак иттереп олылап үткәрергә кирәк бергәләп. Зәйнәп инде менә шушы туган көнендә шундай олы зур бәйрәм оештырган өчен аңа бик зур рәхмәт. Зәйнәп Фест авыл көе фестивалендә халык җырлары һәм такмак көйләре төп урынны алып тора. Халкыбызда бу төрдәге җырларны тальян, баян, скрипка кебек уен кораллары белән башкару хәзердә актуаль. Фестивальның үзенчәлеге төп идеясы элек-электән татар халкы иҗат иткән көйләрне барлап, асылдагы яңгырашын саклап, шул сыйфатта кабат яңарту. Милләтчелекне шунда үзебезнең моңнарыбызны саклап калу уе белән һәм аңарга нинди дә бер өлеш кертәсем килде. Һәм әлбәттә үзем булдыра алганча авыл көе дигән менә шу фестивальне нигезләп 17 августта башлап җибәрергә булдык. Бу фестивальне яшәтү, әлбәттә, канатландыру, тамыр салу безнең төп уйларыбыз, төп эшебез. Фестивальдә татар җыр сәнгатенең талантлы шәхесләре катнашты. Алар арасында Татарстанның халык артистлары Зәйнәп Фәрхетдинова, Зөфәр Билалов, Фәндәли Әхмәтов, Татарстанның атказанган артистлары Марат Галимов, Рауль Галиев, Серина Зәйнетдинова, талантлы сәхнә йолдызлары Алия Карачурина, Гөлсерин Абдуллина, Базарбай Бикшәнтәев, Алина һәм Азат Каримовлар, Рәсим Фасыйхов һәм Алмаз Хасанов. Әйе, авыл җыры белән безнең татар халкы элек-электән хозурланып яшәгән, авыл көе белән бәйрәм иткән, шул җыр белән эшкә барган. Көйләрне заманча ритмнар белән дә баетып, халыкчан һәм профессиональ осталыкка ия җырчылар башкаруында халыкка тәкъдим итә торган мондый фестиваль озын гомерле булсын. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ял көннәрендә дә Әлмәттә бай программа әзерләнгән. Шәһәр халкын һәм кунакларын зур күңел ачу программасы көтә. Һәркем үзенең күңеленә якын булган шөгыльне таба алачак. Ял көннәрен Каракүз фестивале ача. Бу атнада оештыручылар 3 өлешкә бүленгән анимацион фестиваль үткәрәчәк. Көне буе мастер-класслар, интерактив программалар, арт-терапия, автор мультфильмнарын күрсәтү оештырылачак. Шулай ук Смешарик анимацион сериалыннан хитлар да тыңларга мөмкин булачак. Китап клубыда үз эшен дәвам итәчәк. Шәһәр паркында Этномодерн фестивалендә концерт программасын карарга була. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында 7 мәйданчык эшләячәк. Анда җирле һәм читтән килгән артистлардан концерт программасын тыңларга, бию фитнесына кушылырга була. Ә балалар өчен анимацион программа әзерләнгән. Спорт сөючеләр исә Яшьлек скверында зумба буенча яшел фитнес тренировкасына рәхим итсен. Якшәмбе көнне Каракүз фестивале әлмәтләрне сөендерүен дәвам итәчәк. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә мастер-класслар, китап корнеры һәм психофизиологтан лекция узачак. Шәһәр паркында танылган артист Лилия Муллагалиева чыгышын тыңларга була. Шул ук көнне Алтын алма турында әкиятләр арт программасы велоэкскурсияга чакыра. Ул яшьләр үзәгеннән иртәнге 9-да старт ала. Экскурсия Гусыйни ханым муралы һәм алмалар тарихы диптихлары аша узачак. Экскурсия кунаклары шулай ук улитка мастер-классына барачак һәм яшьләр үзәгенә кайтачак. Велосипедлар очрашу урыннарында бирелә. Анда алдан теркәлү сорала. Әлегә шулар Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.